Sabah Укнары телевидениесі жұмға күн тапшыруларын алға таба дәвам итә. Игътибарыгызга җырлы бүләк тапшыруын. Исәнмесез Sabah Укнарында эшләүче кызлар һәм егетләр дип башлана безнең килеп ирешкән котлау хатыбыз. Сезгә мактаулы һәм авыр эшегездә уңышлар теләп байлар сабасыннан Хәлиуллиннар гаиләсе хат яза. Хат язу сәбәбе 25 март көнне Теләче районы Шәтка авылында гомер итүче апайыбыз Якупова Дамилә Сәйдәш кызының 55 яшьлек юбилее булып үтте. Кадерле апайыбыз Дамилә, гомер юлың якты өлге итеп алырлык, меңнәргә үрнәк булырлык апайыбыз. Сине 55 яшь тулу уңаеннан юбилеең белән кайнар котлыйбыз. 55 ел узып киткән, сизелми генә, тормыш юлың синең кебек матур үтәр кем генә. Син бәхетле, гаиләң тигез, инсафлы балаларың, кылган гамәлләрең белән кабатлый аналарың. Акыллы да, сабыр да син, тыйнак һәм итәгатьле, гомерең буена сау-сәламәт булсаң иде чын бәхетле. Апайыбыз, сезгә җизни белән алдагы көннәрегездә дә бер-берегезгә терәк булып авырмыйча, шатланып, сөенеп, балаларыгызның, оныкларыгызның игелекләрен күреп, озак гомер кичерсәгез иде дигән теләкләрне җиткерәбез. Барлык кылган яхшылыкларың өчен улы рәхмәтләребезне белдерәбез. Көчле рухлы һәм кешелекле, юмарт һәм ярдәмчел, бәхетле һәм сәламәт бул. Туар таңнарың тыныч, саулыгың ныклы, гомерең бәхетле булсын. Ныклы тазалык, озын гомер, ак бәхетләр белән мул тормышта яшәвеңне телибез. Һаман да шулай ачык йөзле, олы, йөрәкле булып кал, апайыбыз. Кайчан керсәң, иеңдә нур бөрки, каршылыйсың якты йөз белән. Кайгы хәсрәт җиңеләеп китә, синең әйткән йомшак сүз белән. Яшәү шатлыгы син безнең өчен, яхшылыгың белән үрнәксең. Авыр чакта сиңа таянабыз, безнең өчен һәр чак кирәксең. Иң изге теләкләр белән әниең һәм барлык туганнар исеменнән Сабада яшәүче сеңнең Данияләр гаиләсе диелә әлеге котлау хатында. Хөрмәтле туган көн иясе Якупова Дамилә Сәйдәш кызым, 55 яшьлек юбилеегыз мөбарәк булсын. Сезгә саулык, сәламәтлек белән тигезлектә, алга таба да кадер-хөрмәткә күмелеп яшәвегезне теләп калабыз.
Алдагы котлау хатын тыңлау өчен зәңгәр экраннар каршына Газизуллин Рамил Габделбәр улын дәшәбез. Лесхоз бистәсендә гомер итүче Газизуллин Рамил Габделбәр улын 60 яшьлек юбилее белән котлыйбыз дип башлана Соня апаның безгә юллаган хаты. Кадерле тормыш иптәшем Рамил, без синең белән 38 ел тату матур гомер кичерәбез. Тормышыбызның бәхетле мизгелләрендә бергә куандык, бергә шатландык, авырлыкларны бергә җиңдек. Син миңа һәм балаларга һәрвакыт үрнәк һәм терәк булдың. Җылы сүзләрең, мәгънәле киңәшләрең, эшчән һәм тырыш, ярдәмчел һәм гадел булуың алдагы көнебезне ышанычлы итте. Безне мул, рәхәт, тыныч тормышта яшәткәнең өчен рәхмәт. Гаиләдә генә түгел, эшеңдә дә хөрмәткә лаек, үз эшеңнең остасы син. Шушы яшеңә кадәр гел бер урында 40 ел Соба лесхозында шофер булып эшлисең. Кадерлем Рамил, ират дигән сүзгә тугры булып, син тартасың тормыш арбасын. Аудармыйсың, ташлап калдырмыйсың, юлларыңда Ходай сакласын. Сәламәтлек, озын гомер телик. Гаиләбездә ныклы терәк син. Арылган чакта башкаемны салып, ял итәргә көчле беләк син. Язмыш бураннары котырганда адашмаска якты маяк син. Салкыннары җанны ишеткәндә җылытучы нурлы кояш син. Кадерлебез, сине чын күңелдән олы бәйрәмең 60 яшь тулган көнең белән котлыйбыз. Сәламәтлекнең ныгын, гомернең озынын, бәхетнең чиксезен генә телибез. Син безнең саклаучыбыз да, яклаучыбыз да, тормышыбызны алып баручыбыз да. Гаилә учагын сүндермичә, пар канатларыбызны тигез кагып, кадерле һәм хөрмәтле кешеләр булып, озын гомер кичерергә язсын иде безгә. Кадерле ирем Рамил, рәхмәт әйтәм бүген Ходаема, сине биргән өчен бар итеп. Яшәдең син һәр чаклы нәшәмдә, салкын кышларны да яз итеп. Рәхмәт сиңа булганыңа, тормышымда якты көнем син, олы җанлы, сабыр, мәрхәмәтле, үзең уңган, үзең түзем син. Юмарт та син, ихлас уй хисләрең, бик азга да шөкер итәсең. Гомеребез булып тигез яшик, безнең өчен бик-бик кирәк син. Балалар бәхете, куанычы күреп яшик әле, яшик, кадерлем. Туганнар сау булсын, дуслар артып торсын, дөнья бергә булгач, кадерле. Тормышыбызның кадерен белик, язмыш безгә бар дип изгелекле, игелекле киләчәк насыйп итсен иде. Йөрәктәге изгелек, күңелдәге хисләр безне гомер буена саклап торсын. Тынычлыкта, муллыкта, тигезлектә, рәхәттә, кадерле кешеләр булып яшәргә, балалар игелеге, оныклар куанышы гына күрергә насыйп булсын иде безгә. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Соня, улларың киленнәрең, кызың киявең һәм оныкларың диелгән котлау соңында. Хөрмәтле Газизуллин Рамил Габделбәр улы, 60 яшьлек юбилеегыз белән ихлас күңелдән сезне тәбрик итәбез һәм якыннарыгызның шушы матур теләкләренә дә чын күңелдән кушылабыз. Бәхетле булыгыз. Гомерләр балкышы. Гомер буе балкып яшәгез. Кояш кебек балкып яшәгез, дуслар. Бергәләп җырлыйбыз. Бәйрәм белән, дуслар. Гомерләр балкышы, яшьлектә исәләрдә, чигәләргә салкын җилләр, карлар сибер исәләрдә, әле бит әле генә, иң матур мәле генә, яши башлаган без кебек, шат белеп тәмам генә. Әй гомер бир, вакыт бир, тагын бер балкырга, йөрәктә кояш чыгып, таң булып атарга. Әй гомер бир, вакыт бир, тагын бер балкырга,
bitemen gene. Ey ömür bir vakit bir, dağını bir balkırga, yürekte kıyaşı tam bulup atarga. Ey ömür bir vakit bir, dağını bir balkırga, yürekte kıyaşı tam bulup atarga. Yürekte kıyaşı tam bulup atarga. Yürekte kıyaşı tam bulup atarga. Tağın bir mərtəbə gümür beyramlaарын bilgilәп үтүшүләрне чын күңелдән туган көннәре белән тәбрик итәбез. Аллаһы Тәгалә сезгә саулык, сәламәтлек белән бәхетле, мул тормышта яшәргә Ходай насыйп итсен. Ә инде сезнең бәйрәм безнең бәйрәм. Алдагы көннәрдә дә сездән җырлы бүләк тапшыруына, җылы эчтәлектәге матур теләкләр белән сугарылган котлау хатларыгызны көтеп калабыз. Сау булыгыз.